Хайрли кеш, НТР канал өз ишендә дәвам итәсез. Яңалыклар тапшыруын карыйсыз. Студияда Гүлия Нигъмәтуллина, бүгенге чыгарылышның төп темалары. Балалар иминлеген кайгыртып. Ядан үзеңнән менә шушы балаларны үтерү, аннары инде балалар укул башлагач, патрульләр ясап, шушы мәктәпнең сафларда үзләрен күшәйтәләр. Мәгариф учреждениеләрендә куркынычсызлык чараларын көчәйтү өчен 15 миллион сум акча бүлеп биреләчәк. Ярдәм чаралары. Монда инде һәр беребезгә бергә булырга кирәк, бердәм булырга кирәк, аңларга кирәк. Мобилизацияга эләккән түбән камлар кирәк яраклар белән тәэмин ителгән. Җылылык көтәләр. Шәһәрдә ягылык сезоны 99,8%-ка үтәлгән. 19 шәһәр һәм районнан 24 телекомпания Түбән Камада телевизион фестиваль узачак. Газет укыячаклар. Газетларга язылырга кирәк, укырга кирәк. Түбән Кам җитәкчеләре вакытлы матбугатка язылды. Иң мөһиме балалар иминлеге. Ижауда булган коточкыч фаҗигадан соң Түбән Камның мәгариф учреждениеләрендә куркынычсызлыкны тәэмин итүгә аерым игътибар бирелә. Шулай Муса Җәлил исемендәге беренче гимназияның әтиләр советы әгъзалары уку йортында чиратлашып кизү тору турында карар кабул итә. Максатлары иминлек чараларын көчәйтү. Бу хакта алдагы материалда. Муса Җәлил исемендәге беренче гимназия балаларны сакчы белән әтиләр советы әгъзалары каршы ала. Әлеге тәкъдим белән иратлар үзләре чыга. Иминлек чараларын көчәйтү турында ныклап борчыла башлауыбыз юктан гына түгел, ди Фәнис Сибгатуллин. Аның әйтүенчә, Ижауда булган фаҗига мең кат уйланырга мәҗбүр итте. Шушы республикада булган хәлләрдән соң без җыелышта шушындай карар кабул иттек. Үзебезнең мәктәптәге булган хезмәтләргә ярдәм итүнән шушында кизү торырга смена ясап, графиклар буенча әтиләрне куябыз, әтиләр килеп шушында инде ярдәм итүнән менә шушы балаларны кертү, аннары инде балалар укул башлагач патрульләр ясап, шушы мәктәпне сафларда үзләрен күшәйтәләр. Әтиләр советы әгъзаларының күбесе көч структураларында эшли, һөҗүм иткән очракта нәрсә эшләргә кирәк икәнен яхшы беләләр, үз белемнәрен һәм тәҗрибәләрен алар яш буынга тапшыралар. Без мондан сөйләбез, бала үзенең әтисенең кайдадыр читтә йөргән түгел, ә үзен монда күреп, ул үзен һәр вакытта сакта, әтисенең кырыя, әтисенең кулы аның белән бергә икәнлеге тиеш. Һәм шуның күрәмендә без шушы эшне алып барабыз. Мәктәп тиешле җиһазлар белән тәэмин ителгән, хәвеф төймәсе, тавыш көчәйткеч аппараты, видео күзәтү камералары да бар. Укучыларга даими рәвештә, гадәттән тыш хәлләр вакытында үзеңне тоту буенча куркынычсызлык кагыйдәләрен аңлаталар. Сүз уңайыннан Түбән Кам шәһәре һәм районы балалар бакчалары һәм мәктәпләрендә куркынычсызлык чараларын көчәйтү өчен 15 миллион сум акча бүленеп бирелгән. Бу хакта җитәкчеләрнең эшлекле дүшәмбе утырышында билгеле булды. Альбина Вәлиева, Булат Әбделманов, Рафаэль Рахыпов, НТР Хабары. Мобилизацияга эләккән түбән камалар кирәк яраклар белән тәэмин ителгән эшлекле дүшәмбе киңәшмәсендә Рамил Муллин бүген шул хакта билгеләп үтте. Елларда хәрби комиссариат вәкилләре Казандагы җыелма пунктта булып кайта. Безнең солдатлар белән очрашып, теләк тәкъдимнәрен тыңлыйлар, кирәкле әйберләрне сатып алалар. Түбән камалары билгеләп үткәнчә, социаль челтәрләрдә мобилизацияга кагылышлы имеш-мимешләр дә күп. Шуңа да барысына да ышанырга ярамый. Алар дөреслеккә туры килмәскә мөмкин дип билгеләп үтте. Район башлыгы. Монда инде һәр беребезгә бергә булырга кирәк, бердәм булырга кирәк, аңларга кирәк. Җиңеллектән һәм инде эшсезлектән интегеп эшләгән эш түгел. Беренчедән монда илнең киләчәге. Гагарин урамындагы 28-нче, Менделеевтагы 26-нчы йортларда һаман да батарея торбалары салкын. Шәһәрдә ягылык сезоны 99,8%-ка үтелгән. Кайбер фатирларга жылылык булмауның сәбәбе коммуналь аварийлар. Белгечләр билгеләп үткәнчә, кайбер торбалар искергән, җитешсезлекләрне бетерү белән водоканал хезмәткәрләре шөгыльләнә. Тракомнар хуҗалыгы департаменты аңлатуларынча, эш күләме катлаулыгына карап, бүген проблеманы хәл итәргә вәгъдә бирделәр. Сезнең дә сөйләр яңалыкларыгыз, уртаклашыр хәбәрләрегез булса, шалтыратыгыз, языгыз, килегез. Фотоларны WhatsApp-ка да җибәрә аласыз. Аның номеры 8917-9073-077.
Hürmet yüzünden Suhra Oğlu Medeniyet Yurtunda İkmek Beyremi ötkerdiler. Sahnege en birinçlerden bulup, igin basularında tırışıp işleyen əbi babaylarını şokralar. Hatın kızlar Tatar halkının milli rızıkların pişiru boyunca ustalık dersleri kursete. Beyremde bizden çürü türkümü de bulup kayttı. Tokmaş kisi biz ne bulaydı finişki idip. İlsine Pivovarova tokmaş kisi boyunca ustalık dersi kursete yaş Xojabikke anın qomırın yasağa qoğılışlı sırları bilen de ortaklaşa. Benim var bir lifehack, bizden qomır jürtılmasın için. Min soğam əzgine gün bağış boyu qomırga jeyem. Bulaydık kise biz. Biktemli bula, oşta izilmi. Bu usta kulu xonumlar kuş tülü pişirirge üretiler. Alar Tatar xalqının milli rizığın ğadigine tügel bu yollar solup türlü tüslerde yasılar. Qomırın jeyebiz. Bu pişak yerdeminde matur ettirip kisebiz. Eğer de sizge roza şişeye gireyken siz anı kvadratlarga kisip bu yumurka ağı yerdeminde yapıştırasız. Hem pişiresiz. Elgi ustalık derslerin Suhrav oğlunun medeniyet yurtunda ayıştıralar. Biri de ikmek beyremi degen zor şora uzam. Anın tüp maksatı ipige mədxiye jırlau, yeş bonğa ikmeknin qadirin anlatu. Suhravlılar küzge neticeler de yasılar. Ağıl fermerlerine rahmet hotları topşıralar. Anan dış her birisine en kadarlı rizik kumash bile gittiler. Ağıl halkı mandi beyremden bir kanağat kola. Roşne Sibatova, Deniz Makarov, Bulat Abdelmanov, MTR'in oğlukları. 19 şehir hem rayonundan 24 telekompaniya 100'den artık konkurs işleri jibere. Tüben Kama, Kams Kibriz Festivali qatnaşuçların qabul iterge hazırlana. Jurnalistler için zor şora bu atnada uzaşaq. Haberşiler, alı baruşlar, video operatorlar Kamski Artek lagerinde aştıraşaşaq. Beygeden dış ijat türkümler için uxular da iştirula. Mündi festival ikinci tapkır ötkerele iştiruşlar bulup Tatmedi Respublika Agentliği, Şehir Hakimiyeti hem NTR Медиа холдинга чыгыш ясы. Где прошла церемония награждения? Шахар жетекчилери вакытлы матбугат белән танышып баруны мөһим дип саный. Бүген хакимият бинасында Туган як Нижнекамская правда газеталарына язылу акциясы оештырыла. Тилеүчеләр шактый җыела. Өстәвенә 13 октябрьгә кадәр ташламалы бәя гамәлдә. Татар басмасы 613 сумны тәшкил итә. Түбән Кама җитәкчеләре билгеләп үткәнчә, шәһәр һәм район яңалыклары белән рәсми чыганактан танышып бару бик зарур, чөнки газетага тикшерелгән мәгълүмат кына бирелә. Газета аркылы уку, ул беренче чиратта инде бар тирәнрәк аңларга, шулай ук үзеңнең фикерләреңне җиткерергә һәм инде булган эшләребезне күрсәтергә бик зур мәйданчык дип уйлыйм мин. Шуңа күрә газеталарга язылырга кирәк, укырга кирәк. Газеткә язылырга кирәк, потому что безнең шәһәрдәге бөтен яңалыклар шушы газетта, Туган якта, безнең Нижнекамский правда бөтен яңалык шушында шәһәрнең яңалыгын беләсе килә. Шуңа күрә без ишетмәгәнлекләрне газеттан укыйбыз, газеттан белешәбез. Да килеп организовать иткәннәр өчен уже безгә эзләп йөрисе юк редакцияларда. Менә дә җайлы килдек, язылыштык. Газетаны адреска газетаны да китереп бирәләр. Безнең районга газетасы Туган як. Ул бик кирәклеге газета, чөнки без аннан районда булган яңалыкларны беләбез. Үзе безнең авыл җирлегендә булган вакыйгаларны шунда җибәрәбез. И яңалыклар шуннан беләбез. Үзе безнең булган җыелышларны шунда печатать итеп бара белдерүләр бирәбез. Әгәр сезгә яңалык ошаса, яисә күрми калсагыз, борчылмагыз, безнең тапшыру кичке 11-дә һәм иртәнге сәгать 6-да кабатлап күрсәтелә. Чыгарылышлар ВКонтакте челтәрендәге NTR Татар Лайф аккаунтында да урнаштырылып бара. Бүгенге менә шулар, кичләрегез хәерле үтсен. Дүртенче октябрьдә Түбән Камада булутлы көн, көндез 14, төнле 9 градус җылы булачак.
Алда күннәрдә тотрыклы һава торышы вәгъдә итә синоптиклар. Термометр бағанасы 9-12 градусын тәшкил итәчәк.